Кичке 9-нчы ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кичә, хәзер булачак темалар хакында кыскача. Бельгия, Бразилия, Австралия, Казанга җанатарлар килүен дәвам итә. Come on, Belgium! Җанатарлар белән Айгөл Бәдретдинова аралашты. Россия белән Гарәп әмирлекләренең арасы Казанда якынайды. Ике ил виза таләпләреннән баш тартты. Тагын нинди карарлар кабул иттеләр? Гөлназ Сайфетдинова репортажында. Дәүләт советында пенсия реформасы турында сөйләштеләр. Пенсия яше арткач нинди проблемалар туа, кайсылары чишелергә мөмкин? Шушы проблемаларның чишү юлларын күрсәтмәү минемчә бик зур хата. Парламенттагы ялкынлы чыгышларны Фәрүзә Мәҗитова тыңлады. Орлыгы җиргә төшсә 8 елдан да тишелеп чыга. Республикада большевик аза, аның белән ничек көрәшергә? Бу хакта Гүзәл Әлимова. Казанда бүген чын зур футболның соңгы шаукымы чемпионатның бездә ахыргы матчы тарихка кереп кала торган мондый вакыйга чыннан да кеше гомеренә бер генә туры килергә мөмкин. Бүген Казан аренада Бразилия белән Бельгия очраша. Соңгы уенга Мәскәү белән Самарадан 8 түләүсез поезд җанатарларны алып килде. Моннан тыш алар шәһәргә самолет белән дагыла. Бразилия, Бельгия, Австралия, Франция һәм башка күп илләрдән килгән кунакларның саны бүген генә 4000-гә үк җиткән. Шат күңелле туристлар белән исә Айгөл Бәдретдинова аралашты. Бүген Казанга Мәскәү һәм Самарадан шундый ике катлы түләүсез 8 поезд килде. Җанатарлар арасында кичәгедән аермалы буларак белгиялеләр күп иде. Come on, Belgium! Come on, Belgium! Come on, Belgium! Come on, Belgium! Әлбәттә инде алар Бельгия командасы өчен җанатачак. Yes, of course. We hope to meet them in the final. Менә Австралиядә яшәүче хинди егетләре дә алар яклы. Казандагы уенны күрер өчен икенче континенттан килгәннәр. Казанга без ширек финалның иң кызыклы уеннарының берсен карарга дип килдек. Бельгиягә зур өметләр баглыйм. Ә менә Бразилия җанатарлары кичәге дусларына иптәшкә килгәннәр. Кичә алар бөтен Казанны сары төсләргә күмде. Yes, just drink. Әлбәттә без русларның традицион эчемлеген эчеп карадык. Біз бит туристлар ял итәргә, җанатырга дип килдек. Хәзер дусларыбызга кушылабыз. Mil gols, mil gols, mil gols, mil gols, mil gols. Só Pelé, Maradona cheirado. Ой, очень замечательные люди, веселые, отзывчивые. Языковой барьер не мешает. Кондиционер, Wi-Fi, яңа җиһазлар, поездда барлык уңайлыклар, әмма аларга башкасы кызык икән, чәк-чәк эзләтәләр. Они, скажем так, заинтересовались национальным продуктом, таким как чак-чак. Серьезно? Да. Все, больше ничего? Знаю пока про это, что тут это бьет все рейтинги. Казанга килү футболга гына түгел, шәһәр белән танышу өчен дә. Казан шундый үзенчәлекле дип ишеттем. Монда төрле диннәр, төрле мәдәниятлар бергә үрләп яши. Шуны күрәсем килә. Бельгия футболчыларын Казанда менә шулай зурлап рәсемнәрен йорт диварларына урнаштырып каршы алалар. Җыелма команда үз чиратында интернет битләрендә русчалап рәхмәтләрен белдерә. We are the champions. We are the champions. Ole, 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 ole. Бельгия җанатарлары финалда үзләрен Россия белән күрә. Belgium in final with Russia. Әлбәттә, Бельгия финалда Россия белән булачак. Pula, sai do chão, é tetracampeão! Pula, sai do chão, é tetracampeão, é hexa! Бразилия җанатарлары да үзләрен финалда Россия белән күрә. In final? Em final. Good fight. Brazil and Russia. But Brazil is win. Come on, Belgium! Come on, Belgium! Булары чемпионат узган 3 шәһәрдә булган инде. Казанда иң шәбе диләр. Kazan is the best. Әлбәттә, Казан иң яхшысы. Монда искиткеч мәдәни һәм архитектура объектлары, кешеләргә елмаеп тора, ачык йөзлеләр. Ә менә Бразилия җанатарлары Ривьера янында үзләренең фанатлар зонасын булдырган. Ник нәкъ менә бу урынны сайлаганнар. Хәзер үзләреннән сорыйбыз. What about these places? Everything is amazing here. We love Kazan. Спасибо, Kazan. Монда безне милли биюләрен биергә өйрәттеләр. Это что-то напоминает нашу национальную, мне кажется.
Biz аларны милли киемнәр белән таныштырдык. What is it? Oh, I got the Tatar hat on Bauman Street. They recommended me buy it, so I bought it. What's its name? I don't know. Tubiteka. Tubiteca. Yes. Tubiteca. Okay. Айгөл Бәдретдинова, Мирзалиш, Фантрсентальцев, Яңа гасыр каналы. Иң кайнар уен башланырга ярты сәгатьтән азрак вакыт калды. Хәзер Казан урамнары җанатарлар белән тулы. Чын бәйрәм, күпчелек Бразилия өчен җаната. Казан арена янындагы соңгы чакрым сары яшел төсләргә күмелгән. Менә спорт белгечләре тарихи уеннарның берсе дип атый, чөнки дөнья беренчелегендә ике команда да фаворит санала. Казан арена тирәсендә юллар төнге 1дә генә ачылачак. Хәзер Казан чын җанатарлар шәһәрен хәтерләтә. Бу кадрларга сокланып калырга була. Алар тагын кайчан кабатланачак. Minuto de silêncio. A Argentina está morta. Brasil, campeão, voltou. Victor. Бүген бер уен тәмамланды инде. Бик катлаулы очрашуда Франция футболчылары Уругвайны җиңде, исәп 2-0. Бүген Казанда футболны дөньяның төрле илләреннән килгән җитәкчеләр дә караячак. Уенга кадәр алар рәсми очрашулар уздыра. Гарәп әмирлекләре һәм Россия арасындагы мөнәсәбәтләрне ныгытуда Татарстан булыша. Бу хакта бүген Шейх Абдулла бен Заид әл-Нахаян әйтте. Әмирлекнең тышкы эшләр министрын Казан Кремлендә Татарстан президенты кабул итте. Сәүдә, икътисади, туризм һәм мәгариф өлкәсендәге хезмәттәшлекне ничек киңәйтү турында сөйләштеләр. Абдулла бен Заид белән Рөстәм Миннеханов электә таныш иде. Россия белән Гарәп әмирлекләре Хөкүмәтара комиссиясендә 2017 елда Дубайда сөйләшүләр уздырды. Россиядан Берләшкән Гарәп әмирлекләренә барганда виза кирәк булмаячак. Ике ил ул таләпләрдән баш тарта. Бүген бу хактагы килешүне Казанда имзаладылар. Бездә Россия Берләшкән Гарәп әмирлекләре Хөкүмәтара комиссиясенең пленар утырышы да узданда катнашу өчен әлеге илнең тышкы эшләр министры Шейх Абдулла бен Заид әл-Нахаян һәм Россиянең сәнәгать министры Денис Мантуров килде. Әмирлек Россиянең якын көнчыгыштагы мөһим тышкы сәяси һәм сәүдә икътисади хезмәттәше. Яңа килешүләр тагын нинди мөмкинлекләр бирә соң бу хакта Гөлнас Сайфетдинова. Россия Берләшкән Гарәп әмирлекләре Хөкүмәтара комиссиясе утырышы инде 8нче тапкыр уза. Соңгысы Абу-Дабида үткән иде, быел Казан сайланган. Һәм бу очраклы түгел. Гарәп әмирлекләре инвестицияләренең Россия базарына юлы нәкъ менә Татарстаннан башлана. Узган ел республика белән сәүдә әйләнеше 21 миллион доллардан арткан. Мөмкинлекләр тагында күбрәк. Татарстан шундый багланышларны ныгытуда мөһим төбәк. Президент Рөстәм Миннеханов Россия ислам дөньясы стратегик төркемен җитәкли. Аның утырышлары ел саен уза. Бу да Россияны ислам илләре белән якынайта. Мөнәсәбәтнең җылылыгы күрешүдән үк күренә. Кунаклар да, кабул итүчеләрдә яңа мөмкинлекләр эзли. Хәзергә Татарстан Гарәп әмирлегенә нефть, пластмасса, каучук, резина җибәрә, ә безгә пластмасса, тәмәке, асылташтан эшләнмәләр килә. КАМАЗ, вертолет заводы белән хезмәттәшлек, ислам банкингы кызыклы юнәлешләр. Огромный потенциал. Мы крупнейший производитель сельхозпродукции, третий по объемам. И, конечно же, мы серьезно сегодня работаем в части халяльной продукции. Инвестиционного сотрудничества, привлечения эмиратских резидентов, наша особая экономическая зона, другие инвестиционные площадки. Югары технологияләр, цифрлаштыру, телекоммуникацияләр, киберкуркынычсызлык, төзелеш материалларын җитештерүдә 3D форматын куллану, авиация, машина төзелеше, авыл хуҗалыгы, пленар утырышта юнәлешләрне барлыйлар. Одна из ключевых точек роста Төп үсеш мөмкинлеге безнең өчен ул нефть, газ тармагы. Россиядә әмирлекләрдән ышанычлы хезмәттәшебез бар инде. Алар безнең компаниялар белән бергә Себердә нефть ятмаларында эшләргә ниятли. Гарәп әмирлекләре ике арадагы элемтәләрне югары бәяли. Эшлекле мөнәсәбәтләрне һәм туризмны үстерүдә тагын бер этәргеч булып, ике якның виза таләпләреннән баш тартуы тора. Бүген килешү имзаланды. Узган ел Гарәп әмирлекләренә баручылар саны 50% артып 750 меңгә җитә. Алар гына да ил икътисадына 2 миллиард доллар акча керткән. Якын арада Россия һәм әмирлек космонавтларыннан торган уртак экипажны да космоста күрербез дип уйлыйм. Фәнни, техник, мәдәни багланышларны ныгыту мөһим. Мисырга инвестицияләр кертү буенча да хезмәттәшлек кирәк. Россия белән әмирлектәге компанияләр акыллы курорт шәһәр төзүдә аңлашып эшләү буенча меморандум имзалады. Республиканың инвестиция үсеш агентлыгы Шейх Әхмәд Дәлмук Әл-Мәктуманың шәхси офисы белән хезмәттәшлек итәчәк. Тагын бер килешү автомобиль төзелешенә кагыла. Әмирлекләрнең товар
Фазур компаниясе, Россиянең автомобиль фәнни тикшерү институты, Solers җәмгыяте, Аурус компаниясе белән кортеж проекты буенча хезмәттәшлек итәчәк. Уртак проектка бу компания 110 миллион евро инвестиция кертә. تقدم لكم بالشكر ولفخامة الرئيس. Шәйх кунакчыллык һәм очрашуны шундый югары дәрәҗәдә уздырган өчен рәхмәтен җиткерде. Ул чемпионатның да югары дәрәҗәдә узуына сызыклый. Бүгенге сөйләшү мәйданы нәтиҗәле булды диялар. Икенче утырышка кадәр тагын конкрет тәкъдим проектлар әзерләнәчәк. Гөлназ Сайфетдинова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Бүген Казанга Түркменстан президенты Курбангулы Бердимөхәмәдов килде. Самолеттан төшүгә үк аны президент Рөстәм Миннеханов белән премьер Алексей Песошин каршы алды. Бүген ул идея технопаркын карады, анда сәнәгать предприятиеләренең махсуслашкан күргәзмәсен оештырганнар. Түркменстан президенты Яшелүзәндәге суднолар төзү заводы, мотор төзүчеләр берләшмәсе, КАМАЗ, Казан вертолет, Ford Solers заводлары продукциясе белән танышты. Татнефтьнең машиналар өчен мотор майлары үрнәкләрен карады. Соңрак Курбангулы Бердимөхәмәдов һәм Рөстәм Миннеханов Эйдес медицина симуляторлары җитештерү буенча үзәккә дә бардылар. Пенсия яшы артудан нәрсә көтәргә җәмгыятьтә шактый бәхәс уяткан мәсьәләне бүген Дәүләт Советы комитетында депутатлар, сенаторлар, төрле министрлык вәкилләре, иҗтимагый оешма җитәкчеләре, пенсия фонды хезмәткәрләре күтәрде. Пенсия реформасы турында канун проекты Дәүләт Думасына кертелгән, тиздән ул беренче укылышта да каралачак, аңарчы төбәкләрдән фикер тәкъдимнәр кабул итәләр. В первые годы после наступления пенсионного возраста работает практически порядка 50% граждан. Узган ел пенсияга чыккан 60 мең Татарстанның яртысы эшләвен дәвам итә. Реформа кичектергесез ди пенсия идарәсе җитәкчесе. Беренчедән гомер озынлыгы арткан, икенчедән фондны тулландырырга кирәк. На сегодняшний день мужчины, достигшие возраста 60 лет, Бүгенге 60 яшькә җиткән иратлар тагын 16 ел яши, 55-кә җиткән хатын-кызлар тагын 26 ел. Россия БДБ илләр арасында пенсия яшен арттыруга иң соңгы тотынучы. Статистика буенча эшләүчеләр саны елдан-ел кими, лаеклы елдагылар орта. Пенсия акчалары эш бирүчеләрнең хезмәткәрләр өчен ай саен түләнә торган кертемнәреннән торуын исәпкә алсак, тора-бара пенсия түләнсен өчен кем эшләр? Количество работающих. Әгәр без хәзер чарасын күрмәсәк, Россия икътисады ел саен 1 миллионга якын эшчене югалтачак. Үзгәрешләр белән күп кенә мәсьәләләр ачыла. Аның берсе олы яшьтәгеләрне эш белән тәэмин итү. Эшләгән очракта алар тиешле хезмәт күрсәтә алырмы? Парикмахер, который целый день стоит на ногах. Чәч тараш көне буе аяк өстендә, аның варикозы, тагын башка авырулары бар. Ул безгә 63 яшьтә ничек хезмәт күрсәтсен? Авыл хуҗалыгында да шул ук хәл. Хатын-кызлар өчен 8 елга арттырырга тәкъдим ителә. Бу бит җинес ягыннан бүлеп карау дигән сүз. Сәрия Сабурская ел вакыты җитеп тә һәр икенче пенсионерның эшләвен ачка үлмәс өчен мәҗбүр булганга дип аңлата. Чөнки 10-13 меңгә фатир өчен дә түлә, дару да ал, ризык та, чыгымнар күп. Куда эти люди пойдут, если нет рабочих мест? Бу кешеләр кая барар? Әгәр эш урыннары кытлыгын без хәзердән үк тоябыз икән. Алар өчен курслар оештырырга вәгъдә ителәр дә, тик томагың ач булса, аңардан ни файда? Депутаты Государственной Думы не допустят снижения пенсий. Дәүләт Думасы депутатлары халыкның тормыш дәрәҗәсе начарлану, пенсиясе кимүгә мөмкинлек бирмәс. Бу закон 1 елда гына гамәлгә кертелми, ул елларга сузылачак. Аның төп мәгънәсе шунда, пенсиягә чыккан кеше лаеклы шартларда яшәсен. Сораулар күп. Олылар ешрак авырый, больничный түләнерме? Әби бабайлар эшләгәч оныкларын кем карар? Ясли төркемнәр булырмы? Кешегә, халыкка әнә шуны аңлатмау. Әлбәттә, бөтен кешенең дә әнә шундый сораулар туа, борчыла башлый. Дәүләт Думасы да, урыннарда да җитәкчеләр, регион җитәкчеләре менә һәр халык белән очрашып, аңлаталар, сөйлиләр. Әлегә казанлыларның да депутатларныкы кебек үк сораулары күп. Күп кеше пенсия яшенә җитмәскә мөмкин. Эшләргә авыр ул яшьтә, 63 яшьтә инде. Инде рәхәт булсын. Ул яшьтә инде ял итәргә кирәк. Яшәүдән тәм табарга кирәк, сәламәтлекне кайгыртырга кирәк. Когда вышла на пенсию, не хватает. Я продолжу работать. Социаль сәясәт комитеты закон проектын хуплады. Тик бер искәрмә белән. Законны кабул иткән очракта килеп чыккан мәсьәләләрне хәл итү өчен махсус программа булдыру мөһим. Дәүләт Думасы әлеге канун проектын 19 июльдә караячак. Исәпләре аны беренче укылышта кабул итеп, икенче укылышка чыгарганчы төбәкләр, иҗтимагый оешмалар, экспертлар халык фикерен исәпкә алып, 1000 сорауга җавап табылырлык итеп документка төзәтмәләр кертү. Реза Мәҗитова, Андрей Сентальцев, Яңа Гасыр каналы.
IT өлкәдә эшләүче оешмаларның саны арта, димәк аларга кирәкле белгечләргә ихтыяҗ да бар. Бүген Казанның мәгълүмати технологияләр һәм элемтә техникумында 200 студент диплом алды. 45-леге генә укыган кызыл тышлы дипломны аларга бүген министр Роман Шәһетдинов тапшырды. Укуны тәмамлаучылар арасында Абу-Дабида узган WorldSkills һөнәрләр чемпионатында җиңүчеләр дә бар. Аларның һәммәсе алтын куллы, инде кайда эшләячәкләре дә билгеле. Хәер, Татарстанның IT өлкәсендә 1700 оешмасы бар, аларда 32 000 кеше эшли. Май уртасында без демонстрацион экзамен бирдек, WorldSkills стандартлары буенча. Аңа әзерлек баштан роботны төзүдән башланып китте, роботны төзедек. Роботны төзегәннән соң LabVIEW дигән программалар язу өлкәсендә программа яздык. Һәм шул программалар буенча робот билгеле бер функцияны үтәргә тиеш иде. Казан Федераль университетының үз алма бакчасы барлыкка килде. Быелдан башлап монда яңа гадәт университетның һәр чыгарылыш төркеме алмагачлар аллеясы утыртып калдырачак. Беренче булып бу эшкә булачак теш табиблары һәм провизорлар алынды. Исегезгә төшерәбез, бу Казан Федераль университетының соңгы 88 ел эчендә беренче тапкыр табиблар чыгаруы, чөнки 1930 елда медицина факультеты университеттан аерылып чыккан һәм Казан медицина университеты итеп үзгәртелгән. 2012 елда гына Федераль университет базасында фундаменталь медицина һәм биология институты оештырылды. Аны тәмамлаучылар бүген бакчада беренче 5 алмагачны утыртты. Бик яхшы традиция дип уйлыйм, һәм үзенчәле традиция. Аллея булгач мотор булачак, универдан чыккач, шундый мотор гүзәллек булганда бик шәп, рәхәт. Авылларда гына түгел, шәһәр бакчаларында да шаулап үсә башлаган Татарстан районнарын борщевик баса. Аның сыйыкчасы белән зарарланучылар табибларга мөрәҗәгать итә башлаган инде. Түбән Камада бу атнада гына берничә кешене хастаханәгә салганнар. Борщевикне республиканың кайбер районнарында балтырганның агулы төре дип тә атыйлар. Гигант үсемлек Татарстанга кайдан килеп эләккән? Ул азмасын өчен нәрсә эшләргә кирәк? Борщевик белән көрәш максатыннан республикада хәзер нинди чаралар да күрелә? Сорауларга җавапны Гүзәл Алимова эзләде. Шәнесте түгел бу авыл апалары чалгы белән борщевик чаба, чәчәк атып ырлыкланырга өлгермәсен өчен. Ел сайын шулай агулы үлән плантациялары артканнан арта. Борщевикны чапканнан соң исе шундый менә каты чыга, прям күңелне булгата, и башына утыра. Пешкән җире күпереп килеп чыга инде су булып. Валдырлана инде ул. Бу үсемлек инде хәзер шәһәр ишегалларында да күренә башлаган. Ребенок пришел показывает щеку и руку. Александр Савельев аныгы хакында сөйли, бар нәрсә белән дә кызыксынучан малай бакчадагы үләннәрне карап иснәп йөргән. Борщевик бу якларга кайдан килеп чыккандыр. Хәзер аныкны Түбән Камадан башка шәһәргә дәваланырга җибәргәннәр. Руку, значит, обжег об цветок. Бите куллары кызарып, кабарып чыккан, әле ул пешкән эзләр тиз генә бетми, озак тора. Түбән Камада бу бердән бер очрак түгел, атна уртасында тагын бер хадымны хастаханәгә салганнар. Борщевик сыйыкчасыннан күпергән эзләрне кычыткан чагу һәм бижәк тешләү белән дә бу тап булмый. Возникает повышение температуры. Күңел булганы кыстыра, баш авырта, температура, тән пешеп, суланып кабарып чыга. Кайбер очракларда аларны ачып, тирене эшкәртергә кирәк. Шуңа хастаханәгә салабыз. Борщевик бүлеп чыгарган сыйыкча гына түгел, үсемлекнең яфраклары да агулы, ә бит аны Сталин чорында терлек азыгы буларак үстергәннәр. Бер үсентедән 5 килограмм силос алып була дип хыялланганнар. Татарстанга да агулы балтырган шул чорда кайта. Бу сыерның сөтен инде әлбәттә һич ничек тә эчә торган булмый. Сөттән ниндидер бер үзенчәлекле әчегән ис килә. Хәзер аның белән ничек көрәшергә белмиләр. Республикада хәтта эшкәртелмәгән җирләрне борщевик басмасын өчен 2020 елга кадәр исәпләнгән махсус программа бар. Русулхатдадны Татарстан Республикасы буенча идарәсе барлык авыл хуҗалыгы башлыкларыннан, оешмаларыннан, җитәкчеләреннән борщевик Сосновского исемле хәтәр үсемлеккә зур игътибар бирүләрен, аңа каршы бөтен мөмкин булган көрәшү чараларын куллануларын сорый. Бу безнең гражданнарның һәм аеруча балаларның сәламәтлеге өчен бик мөһим. Борщевик күбрәк елга буйларында, уйсу җирләрдә үсә. Юл кырыйларында ул агач биеклегенә җитә. Әгәр чараларын күрмәсәң, агулы үсемлек азачак кына. Ырлыгы җиргә төшсә, 8 елдан да тишелеп чыгарга мөмкин. Иң мөһиме, табигатькә чыкканда тирә-якка карап йөрергә. Борщевик була күрмәсен. Түбән Кама телевидениесе ярдәме белән Гүзәл Алимова, Яңа Гасыр каналы.
Әмін алар балтырғаннан түгел, аюдан қорқа шаллы да, ана балалар майданшығында көргеннәр хужасы да бар дейді. Тик қызыл китапқа кіртілген көрен аюны шәһәр урамнарында көру қызықсыны уятмай. Телесе қойсы мезгілді ішқынып кетіп, балаларға тошламасынды шаллы халқы. Урамда аю юртірге ярыйма, мұны орайлы Вәлиуллин ашықлады. Мында яшәүчеләр әйтүенчә, аю баласы Шаллының 4-нче комплексында әле күптән түгел генә пайда булган. Аны хуҗасы бауга бәйләп йөртә диләр. Яшь ир аюны цирк артисты дип таныштыра икән. Халыкның игътибарын артык җәлеп итмәү максатыннан күрәсең, аны бары кичен генә йөртәләр, әмма көндез дә күрүчеләр булган. Вчера, значит, на прогулке мы заметили... Кеше урамда йөргәндә исерек кешеләр төркемен күрдек. Яннарында бәйдә аю баласы да бар иде. Аңа игътибар иткәнебезне күргәч, тиз генә таралыштылар. Аю белән фотога төшү 100 сум икән. Шулай акча эшләргә теләүчеләр турында полициягә Валерия Каримова хәбәр итә. Тәртип бозучыларны полиция бүлекчәсенә алып китәләр, әмма соңыннан ачыклаганча, аларны анда озакка тоткарламыйлар. Когда они погрузились в машину, Машинага утыргач алар полиция бүлегенә киттеләр. Без алар артыннан бардык. Тик безгә бернинди сәер төркем дә, аю да китермәделәр дип әйттеләр. Күрәсең, юллары аерылган, аюны шулай йөртүчеләрне күргән кешеләрне башка әйбер борчый. Йырткыч хайванның сәламәтлегенә какшаган диләр. Аю баласына медицина ярдәме күрсәтеләме, юкмы, белмиләр. если медвежонок встает на задние лапы, то... Арт аякларына басса, аюның буе 7 яшьлек баланыкы кадәр була. Якынрак килә башласаң, кул, аяк киемнәргә ябыша. Кичкенә булса да йырткыч бит, сәламәтлеккә зыян салуы бар. Балалар мәйданчыгына ул зыян салып өлгергәндә инде. Агач утыргычта йырткычның теш эзләре калган. Вот я с балкона смотрел, он как дернул. Аю баласын балконнан күрдем, бауны бер генә тартты. Хуҗасына артыннан ук шабарга туры килде. Аю бик көчле, йырткыч инде нишләтәсең, башка зыян салмасын. Хуҗаның аюны үзендә тотарга рөхсәт бирүче документлары бар, әмма аларда мөхөр юк ди волонтерлар. Шаллы халкы хәзер үз иминлеге өчен курка. Көрән аю кызыл китапка кертелгән йырткыч гражданлык законнары буенча легаль рәвештә тотылган һәрбер хайванны аучы үз карамагында саклый ала. Әмма кызыл китапка кертелгәннәрне бар тик Роспотребнадзор тарафыннан биргән лицензия булганда гына сакларга мөмкин. Аны исә бик сирәк очракта гына бирәләр. Шаллы телевидениесе ярдәме белән Райля Вәлиуллина, Любовь Захарова, Дмитрий Кравченко, Яңа Гасыр каналы. 8 июль гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көне республикада бәйрәм чаралары инде бүгеннән башланды. Иң күркәм гаиләләрне зурлау, аларга медальләр тапшыру традициягә әверелде. Шулай ук яшь парлар гаилә корыр өчен нәкъ менә шушы көнне сайлый. Раушан белән Алина нәкъ менә бүген язмышларын бергә бәйләргә булганнар. Көнендә туры китергәннәр бит. Шаллыда бәйрәмгә килгән һәркем аларны кызыл туйлары белән котлады. Что секрет? Секрет? Мы идем уступки друг на друга, поддерживаем друг друга, понимаем, не ссоримся по мелочам. Живем в мире, согласен. Находим компромисс всегда. Бүген сәхнәдә Бәллүр кәләш конкурсына чыгасадылар. Иң шибәрләр, уңганнары булганнары гына бүләкләр алды. Яшьләргә тәҗрибәне өлкәннәр бирә. Дистейллар кулга-кул тотынышып яшәгән парлар да бәйрәм үзәгендә. Аларга мәхәббәт һәм тугрылык өчен медале тапшырылды. Низамовлар 65 ел бергә. Мы очень довольны. Без сөенеп туямыйбыз. Яшьлегебезне искә төшердек. Яшьлеккә кайткан кебек булдык. Буа районында да бар андый үрнәк гаиләләр. Зудиннар бүген медальле һәм мактау грамоталы булды. Ике кыз тәрбияләп үстерәләр, хәзер оныклар үстерешергә булышалар. Чтобы сохранить свой брак, надо очень внимательно слушать своего мужа. И никого больше. Вот это один человечек. И сейчас выберем красивое лыко для второго. Гаилә учагын ничек сакларга, бу серләргә бүген Алабуга парларында өйрәттеләр. Сәнгать музеенда менә шундый эшләмәләрне һәркем үз кулы белән ясады. Мы изготовили лыковых неразлучников. Без юкә кайрысыннан аерылмас парлар ясадык. Мондый кулышын элегелектән яшьләрнең туйларына да бүләк иткәннәр. Ул гаиләнең бер-беренә мәңге тугры булып калуын символлаштырган. Бәйрәм чаралары тагын 2 көн дәвам итәчәк. Радик Гыймаев, Шулпан Касымова, Яңа Гасыр каналы. Бүген Галискар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры легендар Зәңгәр шәл спектакле белән 112нче сезонны яба. Шул уңайдан артистлар үзләренә бүләктә әзерләгән. Казан Кремленең Эрмитаж Казан үзәгендә Третьяков дәүләт галереясы картиналарыннан торган күргәзмәне карарга килделәр. Россия мәдәнияте тарихында рус рәссамнарының күчмә күргәзмәсендә 57 сәнгать әсәре урын алган, сәхнә әһелләре биредә алган тәэсирләре белән уртаклашты. Яшь чакларыбызга кайткандай булдык диялар. Мин үзем шушы Третьяков галереяны Мәскәүдә килгәч тә иң беренче шул галереяга керәдем, Третьяковский галереяга. Чөнки без менә безнең буын шунда тәрбияләндек. Мәскәүдә укыганда безнең дәресләрне иногда ара-тирә Третьяков галереяның үзендә үткәрәләр, изодан. Искиткеч портретлар, табигать, аларны ешрак карап торырга кирәк икән кешегә, адәм баласына. Алар аруландыралар күңелне, алар чистарталар.
Россия федераль сабан туйга әзерләнә. Ул иртәгә Чувашиядә узачак. Инде бүген Чабаксар шәһәрендә бәйрәмгә зур әзерлек бара. Бу минутларда Чувашия дәүләт опера һәм балет театрында сабан туй уңаеннан концерт уза. Шулай ук бирдә татар кул эшләре күргәзмәсе тәкъдим ителә. Театр сәхнәсендә Татарстанның сәнгать осталары чыгыш ясый. Сабан туй кунакларын республика премьер-министры урынбасары Милли шура рәисе Васил Шайхразиев сәламләде. Компактно с одной стороны проживает, но разные времена. Хөрмәтле милләттәшләр, Татарстан Республикасының президенты Рөстәм Нургалиевна Миңнеханов исеменнән, хөкүмәт исеменнән, бөтен дөнья татар конгрессы һәм шәхсән үзем исеменнән сезне барыгызны да Чабаксар шәһәрендә котлыйм һәм Казаннан барыгызга да айнар сәлам. 9000 километр юл үтеп, Ошсу кәрваны Казанга килеп җитте. Бүген башкаланың Горький исемендәге паркында ризык фестивале гөрли. Монда бурятларның буыз дигән ризыгын, осетин бәлешләре, удмурт пәрәмәчләре, мордва коймакларын, Мәскәү калачларын, шулай ук Кара диңгез буе илләре һәм Балтык кухняларына караган тәм-тумнардан авыз итеп булайды. Ризык әзерләүче һәр машина чемпионат узучы шәһәр исемен йөртә. Моңарчы фестиваль илнең 4 шәһәрендә үткәрелгән. 14 июньдә Сочида башланган иде. Фестиваль кичке 9-га кадәр дәвам итә. Там продукт. Ризыклар яңа гына әзерләнгән, барысы да бик тәмле. Җанатарлар рәхмәт әйтеп китә, кабаттан да әйләнеп киләләр. Были из Бразилии. Бразилия җанатарлары безнең янга тукталды, бергәләп фотосурәткә дә төштек, кунак иттек үзләрен. Аларга бик ошады. Берничә минуттан Казан аренада Бразилия җыелма командасы белгилеләр белән очрашачак. Әлеге тарихи матчны карарга онытмагыз. Уңышлар сезгә. Хватит мечтать! В автоцентре Марка пора покупать! Только до конца июля японский Datsun Ondo всего за 359 тысяч рублей. 4 пятерки, 3 семерки. Уважаемые абитуриенты, Казанский государственный аграрный университет объявляет прием документов на очную и заочную формы обучения. Безнең поликлиникада түләүсез кардиолог консультациясын алып булмый. Балага түләүсез рентген тикшерүнен 1 ай көтәргә кирәк. Акча түләсәң шул көндә. Ник алай? Хастаханәдә дәваланам. Даруларны үземә сатып алырга кушалар. Нишләргә? Мине дәвалау сыйфаты канәгатьләндерми, кызым. Һәр очракта да сезне яклаучы хезмәт барлыгын белеп тору мөһим. Сорауларыгыз бармы? Шалтыратыгыз. Сезгә полис биргән медицина иминияты оешмасы түләүсез медицина ярдәме алу хокукыгызны яклаячак. Хөрмәтле кырындашларым, Татарстандылар, 19 февраль Керәшен мәдәнияте республика фестивале сезне онытылмаслык хис кичерешләр җыярга чакыра. Сезне 14 июнь кичке сәгать 5-тә Мамадыш районының Жюри авылына, Тырлау аланына китерауга көтәбез. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфир үзешен һава торышы белән дәвам итә. Республикабыздагы һава шартлары турында тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер. Сезнең үлчәмнәр буенча ясалган арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Данил Мастер сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр. Бары тик июль аенда 20% ташлама белән. Данил Мастер Казан шәһәре Восстание урама 23-нче йорт. Телефон 2 167 166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын чыгышта алмашынучан болытлы һава. Җылылык 24 градус. Республикабызда урыны белән явым-төшемнәр көтелә. Җил көчәя, температура берничә градуска төшә. Төн якын чыгышта да 24 градуска кадәр генә җыла. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Менделеевскида аз болытлы һава. Яшен вакытында көчле җил көтелә. Якшәмбе көнне дә һава шартлары әллә ни үзгәрми. Урыны белән яшен булачак. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта алмашынучан болытлы һава. Температура 25 градус. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә көн җылы һәм явым-төшемле булыр дип вәгъдә итә синоптиклар. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Нырлат, Аксубайда урыны белән яңгыр булачак. Температура плюс 25 градустан артмаячак. Яңгырлы болытлы көннәр дә моңсулыкка сәбәп булмасын. Ял көннәрен якыннарыгыз янәшәсендә күңелле итеп үткәрегез. Шулай ук сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Росбанк Societe Generale берлеге дөнья күләм дәрәҗәдәге Россия банкы. Премиальный пакеты ул акчаларны кулай шартларда урнаштырып, уңайлы һәм югары хезмәт күрсәтүне тәэмин итә.
Баш калабыз Казанда аз болытлы һава көтелә. Явым-төшем ихтималы аз. Температура 26 градуска кадәр. Көньяктан талган җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 748 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 51%. Җирнең магнит каратыныч. Бүгенге һава торышы турында менә шулар. Сезнең белән мин Ләйсән Шәрифуллина идем. Исән-имин булыгыз.